сагышлардан хыял. И туган илнең һавасы, рәнҗемим, зинһар күтәр, рәнҗемим, зинһар күтәр. Ни газизрәк, бу ватанмы? Туган каумым газиз. Ул мөкатдәс кан белән ул изге сөткә ни җитәр? Сөт калыр, ватан китәр, сөт калыр, ватан китәр. Хәерле көн, хөрмәтле Марат Гатаф улы, мөхтәрәм җәмәгать, әдәбият сөючеләр, язучыларыбыз. Тантаналы чараны бөек шагыйрыбыз Дәртмәннең вафат булыр алдыннан милләткә мәңгелек васыяте кебек язылган шигъри юллардан башлавым юкка түгел. Бүген без бик мәгънәле чарага Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Казан утлары журналы редакциясе бергә оештырган туган каумым газиз дип аталган ачык әдәби конкурсны йомгаклау бәйрәменә җыелдык. Сүз уңаеннан бүгенге чара тантаналы чараны Татар-Информ агентлыгының сайты турыдан-туры эфир аша алып бара. Шуңа күрә елмаеп, сәламнәр биреп утырыгыз, кәефләр күтәренке булсын. Конкурс туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел уңаеннан тарихи хәтерне барлау, татар әдәбиятын, халкыбызның тарихын, язмышын, телен һәм мәдәниятын тасвирлаган, милли темага язылган яңа әсәрләр белән баету, яңа авторлар табу, алар белән даими хезмәттәшлек итү максатында оештырылды. Һәм 3 номинациядә иң яхшы повестьлар, хикәяләр, мәктәп укучылар арасында, шигырьләр арасында уздырылды. 2021 елның 1 гыйнварыннан 2021 елның 10 декабренә кадәр әсәрләр кабул ителде һәм ниһаять җиңүчеләр билгеләнде. Алар бүген залда утыралар. Әйдәгез, алкышлап алыйк әле үзебезне. Җиңүчеләр дулкынлану хисен әле озаграк кичерә торсын, без Татмедиа агентлыгындагы һәм Казан утлары журналындагы тагын 2 зур вакыйганы билгеләп үтик. Аның беренчесе журналның проза бүлеге мөхәррире, шагыйрь, прозаик, драматург, балалар язучысы Абдулла Алиш исемендәге премия лауреаты Рафис Корбанга 1 гыйнварда 65 яшь тула. Hürmetli yazışını qatlab söz әйтер өчен Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фондының башкарма директоры Нурия Миннәхмәт кызы Хашимованы бирегә чакырабыз. Рәхим итегез, Нурия Миннәхмәтовна. Hayırlı gün, barğızga da hürmetli şəxslərimiz, hürmetli qonaqlarımız. Şundan da indi менә bu yıl sayın şuşa tradisiyaga kirib kitdi, şuşa matur бәйгене, şuşa вакытта biz matur иттереп йомга куясыбыз. Бүген шушындай матур чарага килдек. Соңгы ел ярым ичендә бик күп безнең шушы татар теле буенча бик күп эшләр сәнә республикада, бик күп хезмәтләр куела һәм аның нәтиҗәләрен күрәбез. Моның өчен инде минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Безнең хөрмәтле шәхесебез, бөтен яктан да хөрмәтле булган шәхесебез, Татарстан Дәүләт Советының Совет орынбасары Рәис орынбасары Марат Готович Ахметовка, чыннан да Марат Готович ул төптән һәрберегезнең иҗатын, һәрберегезнең дип әйтәм, чөнки ул иҗатын белеп, укып, аңа зур нәтиҗәләр ясап, нәтиҗә бирә торган кеше Марат Готович, сезгә бик зур рәхмәт. Бу бөтен кешеләр өчен дә, бөтен җитәкчеләр өчен дә сез инде безнең барыбыз өчен дә үрнәк шәхес. Бик зур рәхмәт сезгә шушындый эшләрегез, гамәлләрегез өчен һәм шушындый ярдәмегез өчен һәр эштәдәгем. Мин инде бүген шушы бәйгедә, бәйге кысаларында безнең күренекле шәхесебез, хөрмәтле шәхесебез, шулай ук
ижатта өзінің зур урыны булган Рафис Харисовичны тәбрик итәргә килдем. Безнең Рафис Харисовичка рәхмәт хатыбыз һәм матди бүләгебез бар. Сезгә ижат уңышлары, сәламәтлек телибез һәм иң зур сәламнар, иң зур рәхмәтләр безнең Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсхат Әхмәтович Сафаровтан. Саулык, сәламәтлек сезгә, ижат уңышлары, тагын да алга таба да матур итеп ижат итәргә, яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Казан утларында инде сез матур итеп хезмәт итәсез, һәм дәвам итәргә ясын матур иттереп. Менә сезгә рәхмәт хатыгым безнең. Һәр барчагызга да сәламәтлек телим. Сез инде шушы иҗатта, сәнгатьтә барыгызда бик тырышып хезмәт күрсәтәсез. Һәр берегезнең дә хезмәте өчен бик зур рәхмәт, сәламәтлек, гаиләләрегездә иминлек булсын. Киләсе елларда дагы матур иттереп шулай бергә эшләргә насыйп булсын. Яңа еллар мөбарәк булсын. Рәхмәт барыгызга да. Зур рәхмәт, Нурия Миңнәхмәтовна, без дә сезнең изге матур теләкләрегезгә кушылабыз. Нәкъ 1 ел элек Татмедиа тормышында истәлекле вакыйга булган иде. Казан утлары журналы китапханәсе сериясендә беренче заманча интерактив кисә китабы, Татарстанның халык язучысы Нәбирә Гыймадинованың "Уйламаган көнем юк" китабы дөнья күрде. Һәм аны автор иң беренче булып култамга белән Марат Гатыф улына бүләк иткән иде. Әлеге проект уңышлы булып чыкты. Бүгенге көндә әлеге сериядә 9 китап басылып чыкты. Татмедиа акционерлык җәмгыяте ярдәме белән башкарылган китапларны Марат Гатыф улына һәм дәрәҗәле кунакларыбызга бүләк итү өчен бирегә Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйковны чакырабыз. Рәхим итегез, Шамил Мөхәммәтович. Хәерле көн, дуслар, туганнар. Бу әлбәттә сезнең кулыгыз җиңел булды. 9 китап чыкты бүгенге көндә. Шушы формат китап Татарстандагы иң популяр татар телендәге китап. Бу уникаль күренеш. Хәзер менә хәтта безнең башка дусларыбыз, якут дусларыбыз үзләрендә кертергә телиләр. Бүгенге көндә бу иң күп тираж белән тарала торган һәм укыла торган китап. Аның күпчелеге инде бездә сатылып бетте, кулда калмады. Менә кайбер китаплар беренче экземплярына калды. Менә без сезгә рәхмәт әйтәбез килә. Иң мөһиме кызыклы текстлар кирәк. Шулай бит инде. Авторларга аны кыйнап укытып булмый кешене. Әрләп укытып булмый. Аңа кирәк мавыктыргыч, җиңел формат. Хәзерге вакытта кеше транспортта йөри, ял йортына бара. Кесе дә бик уңайлы тартып чыгартын сумкасыя. Һәм менә шушы иң авыр булып чыкты. Әлбәттә теге акча мәсьәләсе түгел, авторларны табу. Шулай бит. Менә Рөстәм әйтер, иң авыры халык яраталар алырлык авторларны табу. Менә безнең 9 китапның берсе, мин әйтмим кемнеке икәнен. Кызганча каршы начар сатылды. Ләкин без димәк шушы проект исәбенә әйтә алабыз. Менә бу шушы кешенең халык игътибар зур. Бу авторга нәрсәдә җитешмәй дип, шулай бит. Бу бик зур индикаторлы процесс. Әлбәттә, зур уңышлы. Мин сезгә менә калган шушы китапларны тапшырам. Алла берсә карап чыгырсыз. Бик зур рәхмәт сезгә шушы проектны поддержка ясаган өчен. Рәхмәт, Шамил Мөхәммәтович. Татмедианың проектлары алга таба да уңышлы дәвам итсен дигән теләктә калабыз. Һәм сездән тагын бер бүләкне иясенә тапшыруны сорыйбыз. Масса күләм мәгълүмат чаралары өлкәсендә күп еллык намуслы хезмәт өчен Казан утлары журналының бүлек мөхәррире Фәнил Гыйләҗев мактау грамотасы белән бүләкләнә. Котлыйбыз, Фәнил, рәхмәт сезгә, Шамил Мөхәммәтович. Инде бүгенге чарабызның иң мөһим өлешенә күчик. Әлеге конкурсның географиясе бай булдымы? Анда күпләп автор үз әсәрләрен тәкъдим итте. Шушы сорауларга җавап табу өчен сүзне Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Госман улы Галиуллинга бирәбез. Рәхим итегез.
Hayırlı gün, hürmetli Maral Gatıfoğlu, muhterem konaklar, jingöşçiler. Şundan da mene soňky 4 ýylda bizden de tradisiýon rewişde ýyl ahyrynda Gazan Oklary jurnaly uldurgan edebi beýgilerge ýymga ýatarga jyýlabys. Anyň birinçisi nifitçiler turmuşyna bagyşlangan idi, ikinçisi tabiplar turmuşyna, uzgan ýyl mene Beýik Watan suguşyna bagyşlangan eserleri kabul etdik. Bu ýyl ise mene milletimiz halkymyzyň taryhyn, ýazmyşyn, tilibizge bagyşlangan eserlerge konkurs elan ettik hem şunu indi jingöşlerini katlarga jyýyldyk. Goýakda bizde aýtalar, mena konkursny uzdurdyň, jingöşlerini katladyň, şonuň bilen bitdi diýip alaýgyna tugel. Ol ýazgıçlar ýazdy, jiňgenler jiňdi, jiňilgenler jiňildi bilen gene bitmeýär. Anyň bik köp äli magnaları bar. Birinçiden ýazgıçlar alar bizden bik aktiv bitinde şundan da ýeriler, gatnaşalar, işraşlarga ýeriler. Şol wagtda özünde ýazgıçyl barak aýtam, ýazgıçyny bar-birine türtkelep turga kerek. Ezgine tergiş berip, yardım etip, mene bizden de goýakda ijadka kul siltegen ýazgıçlarybız, körnekli ýazgıçlarybız şuşunday konkurslar arkasında ýaňadan ýaňa eserler ijad ete. Şulay elege konkurs arkasında biz bik köp ýaňa isimler açdyk. Her konkursda gatnaşkan kişileriniň ýartysy 50% biz bilmegen kişiler. Ýaňa isimler. Olar äkirinlep gatnaşalar, birazdan bizning daimi awtorlarybyza eýleneler. Şulay elege konkursny eserler kabul etilgeç, olar bizning alga taba Gazan Oklary jurnalyny baýytyp jibereler. Äýtik mene biz äli de aldagy konkursda gatnaşkan eserler basylatyra. Biz türli tematik ýakdan ýaňa eserler birebez. Hem indi ul eserler bizde gene tugel, radioga kite, balalar jurnallaryna tarala. Gümmen elege konkurs ol şylbyr gibi bik ýerlerge tarala. Ahir şekde ýaxşy kitaplarga berile. Şoňa görä şuşunday konkurslarymyzny uldurga ýardam etken üçin sizge bik rahmat. Marat Gatıfoviç. Bu indi til komissiýasy işganşyga kadar da siz ýardam etken ediniz bizge. Ol til komissiýasy bilen gene beýli tugel. Şoňa görä alga tabada birge işlerge ýatsyn. Eýinde tagyn bir ödençelik ýyldan ýyl bizning geografiýa kengeýe. Bu ýyl bizde Türkiýeden 2 awtor gatnaşdy, Siriýeden anda 30 ýyl ýaşagan awtor hikaýe jiberdi. Tümenden ölkenler de balalar da jiberdi. Başkırtandan bir köp işler kildi. Sıydıran şäherinden, Samaradan, Ulyanovski'den, Çuvaşiýdan. Mene biz şulay ettirip, özümizden de kişiliklerimizni kengäýtebiz. Tatarstanyň her bir rayonundan diýerlik işler kabul etdik. Ul munda gatnaşkan kişiler, alar hemmesi de bizning milletimizdin lokomotivlary. Biz alarny üçindirebiz, alarga ýardam etebiz. Alar ise özümizden tatar muhytyny bildirer. Bizning işin bitinde iň möhimi tatar muhyty bolarga tiýiş. Ol janly bolarga tiýiş. Hem mene bu konkurs bizning pyskyp gana turgan utga uşak isteýän kebek. Şoňa görä bu bizning bek magnaly şebiz üçin sizge bek rahmat. Şulay bizning şarabymyzy ılylap kelgen konaklarga, ýazgıçlarybызга, haýyrhatly bolgan Nurýamin Ahmatownaga, Kamil Eskatoviçga, özübizning jeteklerge barygızga rahmat. Kutly bolsun. Hem indi hemmegizge de ijad umurtlary rahmat. Rahmat Rüstem Osmanoviç. Bugünkü şaranyň iň dulkunlandyrgyç mezgilleri kelip jetdi. Häzir biz Ah Tugan Kawmym Gaziz konkursynyň jiňişçilerini bilerbiz. Ah Tugan Kawmym Gaziz edebi konkursy ýazgıçlarybızda da, seletli okuwçylarybızda da zor kyzyksany uýatdy. Halkybız turmuşyna, milli ýaşaýyşybızga münasebetli tatar edebiyatında niqadar ýaňa eserler tudy. Jüri ýagzalaryny iň ýaxşy eserlerini bilgilew elbetde jiňil bolmagandyr. Premiýalarynda buläme salla, ihtibar, povest, birinci orun 100 000 sum, ikinci orun 80 000 sum, üçüncü orun 60 000 sum, 20 000 sumlyk iş kızıksındırı premiýasy. Hikaye, birinci orun 50 000 sum, ikinci orun 40 000 sum, üçüncü orun 30 000 sum, 15 000 sumlyk iş kızıksındırı premiýasy. Mektep okuwçylary arasında premiýa birinci orun 12 000 sum, ikinci orun 10 000 sum, üçüncü orun 8 000 sum bir premiýa. 5 000 sumlyk iş kızıksındırı premiýasy. Häzir indi tagында dulkunlandyrgyç mezgiller ýakynlaşa. Konkursymyzyň şiir nominasiýasynda jiňişçilerini kutlar üçin birge Tataristan Döwlet Soweti deputaty, Tataristan Ýazgıçylar Birligi reisi, Tataristanyň halyk şahyry Rkail Zaydullany çakyrabys. Rahim etiniz. Munda yazılgan mı? Hürmetli cemaat, kalemdaşlar, elbette icad etu
bir яктан ләззәт, икенче яктан аның хезмәте дә зур инде. Мин үземнән беләм, менә хәзер рәис булганнан бирле җүндә бер нәрсә язган юк. Кайтасың, хәзер уку белән генә шөгыльләнәм. Анысы инде бер процесс. Конкурста катнашу икенче процесс. Ничек бәя бирерләр икән дип. Аннан соң инде менә иң сөенечле тантанасының менә шушы конкурсларга яңбак ясалганнан соң бүләкләү. Җиңүчеләрне котлыйм. Монда менә Рөстәм әйтте, кем җиңә, кем җиңелә. Монда җиңелүче юк минемчә. Ул әсәр язылган икән, менә инде стимул булган, конкурс булгач, мин үзем дә конкурсларга бик теләп катнаша идем. Хәзер генә катнашып булмый. Ул бит менә әсәр туа, ул урын биреләме, юкмы, ул бит кала барыбер. Синең өчен инде ул барыбер газиз, барыбер кадерле һәм кайчагында син аны иң бөек әсәр яздым дип тә алданасың. Шуңа күрә котлыйм бүтән катнашучыларны. Җиңүчеләрне әлбәттә айрата котлыйм, чөнки аларга инде менә хөрмәтле жюри бәя биргән. Һәм мин аларны игълан итәргә тиешме? Ах туган кавмым газиз әдәби конкурсында җиңүче мәктәп укучылары. Кызыксындыру бүләге. Шыңгыз Ханов, Казан шәһәре 185-нче күп профильле лицейның 5-нче А сыйныфы укучысы. Алмаз Рәхимов, Сарман районының Каташ Каран төп гомуми белем бирү мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы. Бирдәме? Яхшы, һичшиксез иясен табар бүләк. Гүзәл Халиуллина, Сарман урта мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы. Гүзәл дә әле килеп җитә алмаган, әйме? Һичшиксез. Икәлдәле урау. Өченче урын Алия Сәйфетдинова, Яшел Үзән районы Ачасыр мәктәбенең 8-нче сыйныф укучысы. Өченче урын. Икенче урын Динара Фәйзрахманова, Казан шәһәре 177-нче лицейның 9-нчы А сыйныфы укучысы. Һәм беренче урын Алиса Шакирова, Теләши районы Иске Җири авылы, Иске Җири урта гомум белем бирү мәктәбенең 11-нче сыйныф укучысы. Зур рәхмәт сезгә, һәм дә инде безгә алга таба Алиса белән Динара үзләренең шигырьләрендә сөйләп китсеннәр әле. Кызлар, рәхим итегез. Телемә мәдхия. Татар телен саклыйк берләшик, туган телдә сөйлик гөрләшик. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт, татар телем. Халкым узган юлны күрсәттең. Шигъриятның бәйге мәйданында көрәшергә мине өйрәттең. Кулга каләм алам, шигырь язам. Илһам табам туган телемдә. Сүзләр дәрьясына шума-шума, инҗе чүплим диңгез төбендә. Туган җирем, синдә бәхетле мин, синең назың миңа көч бирә. Туган телем, газиз телем аша, сәлам ява миңа һәр иртән. Татар теле нәрсәгә дип? Шиметкәли безнең берәүләр. Газиз телем белми башка телне,
küylep yeri. Koy bir bilemler. Mındaylarga urun bulmaz bizde. Milletimden külüp yürümesin. Biz bit büyük tuqa yunukları. Tili bizge şitler. Timesin. Aferin, zor rahmet. Hamide tağın bir patlaşmışımız. Tağın bir kızımızın şiirini tınlap ketik. Tuğan tilim, tutar tilim, irkegilim, ota-anamdan kuşken, sığıymışa birişmişe küpme gasırlar kişken, uz yolun taba algan ol, sınavga birişmegen, til yugaltı gadetlere bir kimge kilişmegen, tilni saklık, dinni yaklık hücumlarga qaramay, tuğan tilge baş tartırga, bizge hiç de yaramay. Yazışlarımızı kutlauğa köşkenşi, biz hazır Türkiye'de hem Suriye'de yaşavşı milletteşlerimizin video selamlarını korap etigelen. Hayırlı günler barıgızga da. Türkiye'den koynar selamlar. Sizning bilen şuşu rewişle Irak'tan bulsa da şirajlığa көрüşüge bik şatmın. Hem özümning rahmetlerimni jitkiretim kile. Eserlerime ihtibar көрсөткөнүңүз için zor rahmet. Hem ayrım basım yasap eytesim kile, şuşu şitti yaşayan, ömür etken, Türkiye'de yaşayan Tatarlarının hatirelerin, alarga kalgışı ruhi mirasını ata babaları yerine, vatanlarına, Tatarstan'a koytarıga, eserlerimi aşağı koytarıga yardım көрсөткөн kazanıklarına bik zor rahmetlerimni eytesim kile. Tatar tilibizge, edebiyatibizge hayır haklı bulgan, alarını soqlarga bik zor yardım көрсөткөн Marat abi Ahmetovga hürmetimni, şiksiz көп rahmetlerimni bildiresim kile. Elbette bu yıl biraz ağırrak oldu. Her kaysыбыз сезip көрüp turdu. Ruhubuz sınaldı dep aytırga da mümkün. Yıl ahırı жетip kile hem kelesi yıl tagında yaxşırak bolar dep tilese kile. Alдағы yıllarda tilimizni, edebiyatimizni, halkımızını saklauda zordan zor işler başkarga nasip bulsun. Sağ selamet bolayık. Kadın balası dünyaga kile. Bu anın tuğan günü. Onu bir nişikte özgertip bolmay. Tuğan jer bilen tuğan tilini de yonadan tuğa almaga. Min 30 yıldan artık şit jerde yaşadım. Arap tilinin isketkiş baylığı mena öz tilimni tagda yaratarga. Ondağı muңarşı ihtibar etmeyen maturluklarına көрürge yardım etmek. Tuğan halkıma, aziz tuğan jeriminin güzelligin, tuğan tilimde sileysim kile. Men munda yalgızım özüm üçün güne bolsa da öz tilimini saklarga tırıştam. Tuğan ilimde til turunda koyğurtuşlarga, bu beygen uyuşturuşlarga, ayrıca Tatarstan Cumhuriyeti Prezidenti karşısındaki Tatar tilin üstürü komisiyası reisi Marat Ahmetovga, menim yazmamını kabul etip algan Kamil Kerimovga, beyelemesin birgen Rafiz Qurbanға, Irak'tagı Tatar katınının tinaqına icadına ihtibarları üçün rahmetim zor. Menim şiirlerimini yaratıp okup bargan tuğanlarıma, dostlarıma, hem şiirler oşağına tanış bolgan bar kişiге selamlarımni uzatıp kalın. Göz görme başlasa gözlük kiyemiz. Көңіл gözlerimiz tukraymasın edi. Zor rahmet. Biz de şit illerde yaşavşı, şit tübeklerde könetüşü milletteşlerimizge öz selamlarımızı yollayız. Yazışlarımız arasında hikaye hem povest nominatsiyalarında jеңүүчүләрне kutlar için birge konkursunun tüp uyuşturuşçысы Tataristan Respublikası Devlet Sovetı Reisi orunbasarı, Tataristan Respublikası Prezidenti karşındağı Tatar tilin saklау hem üstürü meseleleri komisiyası reisi Marat Gatofoğlu Ahmetovni çağırabız. Rahim etiniz Marat Gatoviç. Hayırlı gün kadarlı dostlar. Mine yıl ahırı bulgaç şimdi şunday yımgaq nəticəsi o şaraları uzub barar respublikamızdan alıb əligine mine saat 1'de
Milli bibliotekada bizning Suyinbika jurnali bilan bik матур гаилә, татар гаиләсе үрнәк алды дигән шундый искиткеч эчтәлекле һәм мәгънәле безнең телебезне, милли традицияләрне саклау өчен бик кирәк булган шундый бер проектка йомбак ясадык. Республикабызның менә дигән 10 гаиләсен анда сәхнәгә чыгарып, аларның язмышлары, кичерешләре турында шундый матур эчтәлекле мәгълүмат җиткереп, әле беләсегез килсә анда менә куелган фоторәсемнәрдә йөргән вакытта гына да җәй көне фоторәсем төшерелгән. Ул тормыш дөнья тулы гыйбрәт инде. Әллә 6, әллә 7 гаиләдә инде кемдер үзенең әбисен, кемдер әтисен, кемдер әнисен югалткан. Һәм хәтта сәхнәдә чыккан вакытта да менә кайберләре шушы үзләренең шушы җәйге чордагы язмышларын кичереп, күзләрендә яшь. Һәм мин үзебезнең бик отышлы проектларның берсе дип бәяләдем. Ул Сuyinbika журналы белән мин моны ни өчен сөйлим сезгә? Безнең өчен комиссия эшчәнлегендә инде телебезне саклау, үстерү өчен милләттәшләребезнең күңеленә тирәнрәк кергә тырышабыз бит инде. Нинди юл белән булса да аны уйландырырга, изләндерергә тырышабыз. Бу очракта безнең өчен бик зур аудитория, масса күләм мәгълүмат чаралары. Шуңа күрә дә без бит инде менә Тат медиа агентлыгы белән берлектә, ул дөрес президентыбызның ярдәме белән эшләнә торган әйберләр. Без һәр мәдәният оешмасын, ул китапханәме, клуб, мәдәният йортымы, балалар бакчасымы, мәгариф учреждениесеме, бюджет учреждение, шифаханәме, без аларны үзебезнең подпискалар белән аларны тәэмин итәргә тырыштык. Күрсеннәр, укысыннар, алдында ятса игътибарсыз калдырмаса әле дип. Менә бу очракта безнең Казан утлары да, ул безнең өчен бик зур аудитория, менә бу конкурс уңаеннан гына да бит никадәр хәтта чит төбәкләрдән дә кызыксынып үзләренең әсәрләрен иҗат иткән материалларын китергәннәр. Бу безгә күңелгә үтеп керү өчен матур чараларның берсе. Шуңа күрә мин киләчәктә дә сезнең белән безгә бергә эшләргә кирәк дип саныйм. Дөрес, инде ул иҗат эш ул ике яклы юл кебек, берсенә берсе карап каршы бара торган. Мин иҗат иттем дә, син анда кемгәдер мәдәният министрлыгы яисә язучылар берлеге син миңа китабымны укучы табып бир дип әйтеп булмый. Дөрес, ул китапның эчтәлеге аның булырга тиешен җәлеп итәрлектә һәм кешенең күңелен яуларлык булырга тиеш инде. Бу очракта камиллекнең чиге юк. Ләкин без сезнең белән бергәләп эшләсәк, милләттәшләребезнең күңеленә тирәнрәк кер алсак, алдагы елларда без үзебезнең укучыларыбызны сакларбыз, бәлки арттыра да алырбыз. Дөрес, заман социаль челтәрләр белән яши торган. Бигрәк тә яшьләр, алар бит инде газета, журналда, телевидение экраны каршында да бик утырмыйлар. Аларга күбрәк челтәрләр кирәк. Ул мәсьәләдә дә безнең бар проектларыбыз. Гомумән беребез өчен беребез кирәк. Безгә барыбер җиңелрәк дип әйтәсем килә. Шуңа күрә җиңүчеләрне ихлас күңелдән котлыйм. Инде алдагы елга да безнең күз алдында проектыбыз бар, Рөстәм. Аны да бисмилла әйтеп башлап җибәрергә кирәк булыр. Анда да бик кызыклы шәхесләр бар. Алар шулай ук безнең татар милләтен, халкыбызның дәрәҗәсен, абруен, алар менә татар кем ул дигәндә, татар менә мондый ул көрәшче халык, ул көрәшле халык дип әйтеп безнең авыз тутырып әйтергә мөмкинлегебез бар. Шуңа күрә менә ни дәрәҗәдә сез ача алырсыз ул шәхесләребезне, ансын инде вакыт күрсәтер. Һәр барчагызга яңа ел теләкләре, исән сау була күрегез, бер-беребезне саклыйк һәм киләчәк елларны бергә тигез 50 көнне куандырып яшәргә язсын. Инде хәзер әйдәгез бүләкләүгә күчик. Кызыксындыру бүләге. Илфира Хәлимова, Сүрия, Хәсәкә. Бер гомремә ике дөнья. Бүгенге кичәгә безнең Илфира ханым әлбәттә килеп җитә алмады. Аның бүләген якташы, сабакташы Рәмзия Хәлиуллин ала. Солтан Шәмси, Казан, Әшрәф баба хиҗрәсе. Алеся Умарова, Үзбәкстанда туган, Башкортстанның Туймазы районында яши. Яшел күзләр. Килеп җитә алмаган.
Алға таба хикая номинациясы. Үшінші орын Рифа Рахман, Қазан. Қарға қарынын кім білген? Екінші орын Әнуар Шәрипов, Шаллы, Мәрсия. Һәм бірінші орын Шәмсия Җиһангирова, Қазан, Пилин қапқасы. Алға таба повесть номинациясы. Қызықсындыру бөләгі. Нурания Гөлмединова, Теләші районы, Алы Нұрсаулы, Хақиқат қыл ұртада. Фәтхулла Абдуллин, Түбән Кама, Пешкә идік илләрдә. Ғабит Фәрхетдинов, Саба районы, Байлар Сабасы, Жәмнихан Балқышы. Повесть номинациясында үшінші орын Рафиға Усманова, Башқұртыстан, Борай районы, Ярлықану бәхеті. İkinci орын Айзирәк Гәрәева, Түркия, Иске шәһәр, Истанбул малайы. Һәм инде бірінші орын Асия Юнысова, Қазан, Хатыннар сүрәсе. Bir ferdi bir şey geldi. Bir akıllı kişiler geldi. Рәхмәт, Марат Готович. Зур рәхмәт. Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясы һәм Тат Медиа акционерлік җәмгыяте филиалы Казан утлары журналы редакциясы белән бергә киләсе 2022 елда татар телендәге әдәби әсәрләргә Мәйдан батырлар өчен дигән конкурс игълан итә. Конкурс бер турда 2022 елның 1 гыйнварыннан 2022 елның 10 декабренә кадәр үткәрелә. Җиңүчеләрне игълан итү һәм бүләкләү 1 елдан 2022 елның 16 декабрендә булачак. Конкурска татар халкының күренекле уллары Сабантуй мәйданнарында батыр калган, халыкара бәйгеләрдә татар данын иракларга тараткан чемпион көрәшчеләрнең шәхесенә яңа буын өчен үрнәк булырдай катлаулы һәм кызыклы тормыш юлына, көрәш тарихында айрым урын тоткан вакыйгаларга, хөрмәтле остазлар, тренерларга, милли көрәшебез тарихына багышланган әсәрләр кабул ителә. Марат Готович, яңа конкурсында сезнең хәйр фатиха белән башлап җибәрсәк, инде әйбәт булыр иде. Инде бу турда сез әйтеп тә киттегез бераз. Но бу теманы мин уйлап тапмадым. Мин республиканың Көрәш Федерациясы җитәкчесе булсам да, бу теманың авторы Рөстәм Галиуллин үзе.
Үзенең фикерен көчләп тапкан икән дип уйлый күрмәгез тагы, яме? Аңлашылды, зур рәхмәт. Хәерле сәгатьтә булсын. Бүгенге чарада катнашучыларның һәммәсен дә якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәбез. Конкурста җиңүчеләрне тагын бер кат ихластан котлыйбыз. Конкурсларда катнашыгыз, языгыз, иҗат чишмәгез бер кайчанда саетмасын, ана телебезне бергәләп саклыйк. Рәхмәт барыгызга да.